Монда металлурглар шәһәре барлыкка килүнең төп сәбәпләренең берсе Магнит тауының тимер рудасы запасларына бай булуы. Шушы тау янында моннан 90 ел элек 1930 елның июлендә беренче домнага нигез салына. Шуын җитештерү өчен тагын берничә мартын мишләре һәм прокат станнары төзелә. Шул рәвешле илнең иң зур кара металлургия үзәге барлыкка килә. 1940 елга Магнитогор шәһәре илнең сәнәгать үзәкләренең берсенә әверелә. Сугыш чорында металлургия комбинаты армияны кораллар белән тәэмин итү буенча иң зур предприятиеләрнең берсе була. Ул елларда хезмәт фидакарлыгы күрсәткән 30 меңнән артык эшчеләре орден медальләр белән, ә комбинат үзе дә Ленин һәм хезмәт кызыл байрагы орденнары белән бүләкләнә. Бу орденнар белән стела шәһәрнең Дан скверында урнаштырылган. Хәзер монда тагын бер билге булачак. Ул Магнитогорскиның хезмәт батырлыгы шәһәре исемен алу хөрмәтенә урнаштырылачак. Металлург көне алдыннан булачак стелага истәлек ташы салу тантанасы булды. Чарада Чиләбе өлкәсе губернаторы Алексей Текслер катнашты. В первую очередь награда наших ветеранов. Это ваши заслуги, дорогие наши. Ваши заслуги. Наша задача молодого поколения сохранять память, передавать подрастающим поколениям. Мы это обязательно сделаем. Хезмәт батырлыгы шәһәре дигән мактаулы исем барлык тыл хезмәтчәннәренә карата гаделлекне тургызу диде чыгыш ясаучылар. Есть определенный разрыв между официальной историей Магнитогорска и его реальной историей, особенно в самом начале, в момент его строительства. То есть, если мы посмотрим в интернете Википедию, то там многое не договаривается, что здесь было в самом начале. И вот историю взяли, вот так вот перелистнули, что-то там было, ладно, это ерунда все. Не вникая в суть этой странички, а ее можно забыть, о ней можно отодвинуть на какой-то дальний срок возвращения к ней, но все равно это произойдет. Геннадий Васильев 30 ел дәвамында Магнитогорск һәм Чиләбе өлкәсенең көньягындагы сәяси репрессия корбаннарының истәлеген торгызу һәм саклау белән шөгыльләнә. Шәхси акчасына 11 томлы хәтер китабын нәшер иткән. Трудовая доблесть кем добывалась именно в начале 30-х годов. Кто вбил первый колышек в эту самую палатку? А кто копал котлованы под мартеновские печи, доменные печи? Вот где начиналась трудовая доблесть легендарной магнитки. Это раскулаченные. Только из одной Татарии на Южный Урал было выселено 40 тысяч семей. Здесь был как бы воспроизведен Татарстан в миниатюре. Они были сосланы в составе своих семей, со стариками, с детьми сюда. И строили этот город. Тарих фәннәре докторы Марина Потемкина Магниткага нигез салган репрессия корбаннары истәлеген мәңгеләштерү буенча инициатив төркем әгъзасы. Бу мәсьәлә буенча шәһәр җитәкчелегенә инде күп еллар мөрәҗәгать итә. Вот то, что мы вот сколько уже лет 8, да, бьемся, и вот везде ходим, говорим, все, и вроде бы говорят, что ну да, мы соглашаемся, что это было, да, то есть не то, что вот там не было ничего, но как у нас вот уже есть сложившаяся история Магнитогорска, вот она какая-то такая вся вот, да, там вытянемся в нитку, не подведем магнитку. То, что завод построили, это хорошо, это здорово, потому что если бы не было этого завода, то вряд ли мы смогли бы победить в этой войне. Узган гасырның 30-нчы елларында биредә хезмәт һәм көн күреш шартлары булмау сәбәпле ирекле хезмәтчәннәр Магнитогорскидан күп китә. Эшче халыкны нигездә бирегә мәҗбүри җибәрелгәннәр тәшкил итә. Нәкъ менә алар сугыш елларында шәһәр төзелешендә, комбинатта хезмәт иткән. Хәзер Магнитогорск халкының күп өлешен аларның тукымнары төрле һөнәр иясе булсалар да, алар өчен дә металлург көне шулай ук төп бәйрәм булып тора. Чөнки ата-бабалары металлургия гиганты булдырган, анда әтиләре хезмәт иткән. Лидия Павловна, как ваше настроение? Настроение бодрое. Очень хорошо все организовано. Конечно, город заслужил такую награду. Вот эмоций не могу. Проголосовали мы недавно за поправки в Конституцию, и в том числе о защите исторической правды нашей и будущего нашей страны.
Так очень бы хотелось, чтобы эту историческую память помнили не только годы Великой Отечественной войны, но и то, что было в 1937-е годы. Сәламәтлек саклау ветераны Лидия Автономова магнитканы төзгән репрессия корбаннарының истәлеген шәһәрдә мәңгеләштерү буенча ил президентына хат язган. Мөрәҗәгатен Мәскәүдән төбәк хөкүмәтенә юллаганнар. Репрессия корбаны тукымы Чиләбе өлкәсе җитәкчелегеннән шатлыклы җавап алырына өметләнә. Гөлдәр Хафизова, Татарлар, Магнитогорск.